Санаулы вакыт ішінде юл халакетінде зыян көрүшүгө ярдәм күрсәтергә кирәк. Янгын сөндүрүчеләр арасында булган бәйге шартлары шундый. Республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында хезмәт куючылар зәйдә ярышты. Безнең районны исә 88-нче янгын сөндүрү бүлеге яклады. Количество участников, значит, 4 человека, один старший, руководитель тушения ликвидации чрезвычайной ситуации. И 3 человека уже ему помогают. 13 командада юл халакетінде зыян көрүшүләрне транспорттан чыгара һәм медицина хезмәте килеп җиткәнче беренче ярдәмне күрсәтә. Все эти работы нам знакомые, мы их выполняли. Надеемся на победу. Көчле буран, кар дими янгын сөндүрүчеләрнең барысы да куелган биремнәрне төгәл үтәргә тырыша. Чөнки тормышта да теләсән инде шартларда ярдәм күрсәтергә туры килә үзләренә. Всегда боевая готовность личного состава, любой, так скажем, время, дня и ночи, в любое время минуты, в любой момент может поступить сообщение, что вот в этом году связывается, что вот ухудшение погодных условий, увеличивается количество дорожно-транспортных происшествий, и наше реагирование на разблокировку, деблокировку, значит, подразделениями уезжается, чтобы личный состав всегда был готов. Ярышларның теоретик өлешендә янгын сөндүрүчеләр җитез генә башкарып чыкты. 20 минут эчендә хезмәтне саклау, техник һәм тактик әзерлек, шулай ук зыян күрүчеләргә беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча 12 сорауга җавап бирделәр. Һәр сынауны таләпчән жюри күзәтте. Республика ярышларында Зәйнең янгын сөндүрүчеләре 2нче урынны яулады. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.